Әкият илендә. Мяу! Поймал! Кошка! Так, ну что-то мы заигрались, наверное, вы проголодались. Проголодались? Ну что ж, теперь я предлагаю вам отправиться на кухню на поезде. Поехали! Киты! Аминя, утро! Андрюша, утро! Камто, утро! Тахир, утро! Гүлшешекте, утро! А у меня все уже готово! Ребята, давайте посмотрим, что же у нас есть на столе. Шей, ипи, süt, olma. Emine, meşey. Rahmet. Андрюша, meşey. Rahmet. Tahir, meşey. Rahmet. Канто, meşey. Rahmet. Канто, предложи яблоко Андрею. Андусаме алма. Rahmet. Тахир, предложи хлеб Амине. Амина, мам, ипи. Rahmet. Амине, предложи яблоко Тахиру. Рахим, мама. Rahmet. Эй, Бет. Андрюша, предложи хлеб Камту. Кантуня ипи. Rahmet. Эй, Бет, молодцы, очень хорошо. Ребятки, а давайте вместе скажем, что все вкусное. Алма тамле. Шетеле. Сетамле. Темле. Давайте ипи темле, шей темле. Alma temle, süt temle. Temle mi? Темле, ипи темле. Ипи, давай. Ипи темле. Слушай, повтори. Тыңла, қабатла. Ипи, хлеб. Süt, молоко. Алма, яблоко. Чай, чай. Ипи, темле, вкусный хлеб. Süt темле, вкусное молоко. Алма темле, вкусное яблоко. Чай темле, вкусный чай. Әкият илендә. А для вас, ребятки, сказка. Мин, Эби, Мин, бабай. Бабай! Ой! Керегес! Ой! İsenme Ebi! İsenme kızım. Hallerin nişik. Heybet! Melek. Eyde Ebi! Kilmunda! Otur! Ay rahmet. Babay! Ha? Kilmunda!
Яхшы. Менә кызым сиңа тәмле ипи. Рәхмәт. Kızım, ne desin ha? Olma. Ой, рәхмәт. Алмакай, бигрәк матур алмакай. Olma kay. Bigirek mahtur olma kay. İpekay, bigrək təmli ipekay. Ипекәй. Bigrək təmli ipekay. Ay buldum. Әкият илендә. Biz atlıyız tura yoldan, çakırabız sizni de. Biz tiliybiz öyrənirgə, biz tiliybiz сөйләшергә, моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Әкият илендә.